Зейде карате Кекусинкай боюнча Татарстан биринчилиги узды. Ярышларга республиканын түрлүү шәһәр районунан 400-ден артык яш спортчу үз күшүн сынарга келген. Зейдонун этили улы Владимир һәм Алексей Ревиннар кулы астында шөгыльләнүчеләр яклады. Мәртәбәле спорт чарасын ачу тантанасында катнашучыларны район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин сәламләде. Ярышларны ачуда Татарстан Кекусинкай федерациясы президенты Александр Даренков та катнашты. Сегодняшним всем участникам я, конечно же, желаю успехов и побед. И в дальнейшем показывать высокие результаты на следующих турнирах. Зей яшьләре арасында карате Кекусинкай спортын үстерүдә зур өлеш керткән өчен Алексей Ревинга рәхмәт хаты тапшырылды. Зей каратышчылары югары техник алымнар күрсәтеп җиңүгә омтылыш белән турнир җиңүчеләре һәм призерлары булдылар. Әлеге ярышларда җиңү спортчыларга Россия беренчелегендә катнашу мөмкинлеге бирде. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.